Assalomu alaykum. Xush kelibsiz mening kanalıma. Men bugün sizlarga salat yaprağıdan весенний зелёный салатны с красным луком, пияз билан көрсәтеп кетәмен. Хәзер инде башланды яз. Хәзер бары үчсез салатларны бик көп иеш кирәк, организмга витаминнарны тулдырыш кирәк. Менә мин бүген сезләргә салаты япрагыннан күрсәтәм бүген ханака мин салат кылганымны. Моның өчен менә без алабыз салат япрагы, петрушка, укроп, кызыл суган кесилгән, 3 та тукым, специяләрдән кара калампир, кызыл карампир, май оливковый и лимон сога. Менә хәзер салатницамызга юып, тазалап кесилгән салат япрагын куябыз. Аның үстенә 3 тукым кестик без шырып. Аны куеп, хәзер кызыл пиязыбызны узун-узун итеп чырайлы кылып кескән идек. Аны хәзер куябыз. Үстенә ярым пучок кукет укропна койдык и ярым пучок петрушканы койдык. Бу бик витаминный салат хәзер безнең организмларга. Хәзер куябыз кызыл калампир, кара калампир вә тоз. Сез нинди специяларны гүзәл күрсәгез, шуны куешыгыз мөмкин. Менә монда безнең ярым лимон сога и бер кашык оливковый май. Хәзер барын аралаштырабыз. Менә бик гүзәл, бик чирайлы, бик яшел салат бу. Как раз хәзер кыштан чыкканда безнең организмнар чәрчәгәннәр бик күп бу салаталарны ешебез кирәк. Алдагы әйткәнегәндәгедәй минем YouTube каналымда бик күп салаталар бар. Чыгыгыз, анда минем YouTube каналым «Вкусные блюда народов» дип аталады. Уякка чыксагыз, анда бик күп салаталарым бар, күрешегез мөмкин. Бу иң үчсез бүгенге көнгә салаты. Нархы унча мәз. Любой анакада куйсагыз, ясасагыз булады. Бу оливковый ягның янына подсолнечный да и сезнең үегездә нинди май булса, шуны нидене куллансагыз, шуны куешыгыз мөмкин. Менә минем бүген кылган весенний зелёный салат красным луком тайяр. Барыгызга да якымлы штаха, сау-саламат болың.